Компьютер презентациялар деген теманың практик ілішіне көшеміз. Бірінші берем. Презентация слайдында нендей мәгълүмат урнаштырылырга мөмкин? Жауап. Айрым слайдта текст рәсімнәр, фоторәсімнәр, анимация, видео һәм тавыш булырга мөмкин. Икенче берем. Гипертекст технологиясының үзенчәлеге ниде? Жауап. Презентациялар эшләгәндә кагыйдә буларак слайдлар арасында гиперэлемтәләр урнаштырыла. Шунлыктан слайдларны изекле рәвештә бер-бер артлы гына түгел, ә мәгънәви бәйләнешләре буенча ирекле рәвештә карап була. Өченче берем. Презентация нинди төрләргә бүленә? Җавапларны тикшерик. Оештыру күзлегеннән караганда презентацияларны 3 төргә бүләргә мөмкин. Интерактив презентациялар, сценарийлы презентациялар, изексез башкарыла торган презентациялар. Балалар, шуның белән безнең дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.